Табиғатта май, күңелдә яз жылысы. Узган һәм якынлашып килүче бәйрәмнәр белән сезне, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе 5 май җомга кичендә сезне район яңалыклары белән танышырга чакыра. Студияда Гөлназ Гатауллина эшли. Бүгенге чыгарылышта район кырларында трактор гөрелтеләре тынып тормый, хуҗалыкларда кукуруз чәчәләр. Имин тәгәрмәш яшь юл инспекторлары үзләрен бәйгедә сынады. Саба акватлон ярышларының Татарстан чемпионатын кабул итте. Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар турында сезгә тулырак сөйләрбез. Район кырларында трактор гөрелтеләре тынып тормый, кызу темпларда чәчү эшләре дәвам итә. Инде төп бөртекле культураларны чәчү тәмамланган. Бу көннәрдә игенчеләр кукуруз чәчү белән мәшгуль. Юлбат авыл хуҗалыгы предприятиесе чәчүлек мәйданнарыннан Раилә Галәвина хәбәре. Яхшы кәйеф, күтәренке күңел һәр эштә бик мөһим. Бригадир Данил Галләмов кырда эшләүчеләрнең хәлләрен белеп, бу мәйданнарны тәүлек әйләнә урап тора. Кирәк яракны да аңа гына хәбәр итәләр. Ул алып килеп тә бирә. Тукталып торган эш шунда ук җаен ала. Юлбат хуҗалыгында кукуруз 420 гектар мәйданда игелә. Менә бу 90 гектарлы басуга алар кичә килгәннәр. Язгы кыр эшләренең соңгы культурасын чәчә башлаганнар. Көннәр кызу эссе тора, кояш югары. Ә кукурузга нәкъ менә кояш энергиясе кирәк, ди Данил Галләмов. Эшкә чыкканда бит инде зур өметләр багылыйбыз. Үзебездән кулдан килгәнчә эшләргә тырышабыз. Һәм шулай эшләр дә, егетләр дә. Ну әле бездә быел яңгыр төшкәләде генә дисәк тә дөрес булыр. Кырыгым явып узды, яңгыр яумады быел. Ну, барыбер да өметне югалтмыйбыз әле, җилдәдән бар. Менә кукуруз чәчеп бирибез, өстегенә җилләгән аның, кукуруз нәкъ шул дымлы җиргә төшәле. Кукуруз дөньяда иң борынгы һәм иң киң таралган бөртекле культураларның берсе. Саба районында аны силос һәм яшел азык өчен үстерәләр. Терлек азыгы культуралары арасында ул айруча кыйммәтле. Чөнки аның яшел массасыннан югары туклыклыктагы силос хәзерләнә. Кукуруз силосы составында аксым, протеин, клетчатка, витаминнар микъдары югары күләмдә. Ул терлекләр организмы тарафыннан бик яхшы үзләштерелә, ди хуҗалык рәисе Айнур Садыйков. Шуңа хуҗалык терлекләрдән мул продукция җитештерүне күздә тотып, кукуруз культурасын икүгә зур әһәмият бирә. Мул уңыш алым дисәң, кукурузны чәчкәндә үк барлык технологияләрен сакларга кирәк. Мәсәлән, юлбатлылар иң беренче эш итеп, орлык саласы мәйданнарны аммиак кертеп, күлтиләп чыгалар. Чәчкәннән соң артыннан ук тагын бер кат тырмалау эшләре башкарыла. Безнең язга карашына 2382 гектарда эш башкарылырга тиеш иде. Шуның 850 гектары төп чәчүлек дип әйтик. Аннан соң 1 еллык үлән азык культуралары, 250 гектарда көздән чәчелгән арыш. Шуның белән җәмгыйсе шушы 2382 гектарда эш башкарып чыгабыз. Фәнияр Ибатуллин чәчү компаниясында орлык чыгару өчен җаваплы. Ул тракторы белән симәнә һәм ашлама йөртә. Агрегатларны тутыру эшендә дә булыша. Менә 8 саат инде монда. Менә монда 8 саатка бер капчык кукуруз керә инде. Алла капчык нигә яшитләргә ашлама керә инде. Менә 3 көн башлаган кич белән чәчәбез инде. Бер заправ иткәч 5-6 мәртәбә әйләнергә җитә инде. Вальтра тракторына тагылган бу агрегатны иярләп чәчү эшләрен Сирин Гомәров башкара. Аның сүзләренә караганда, монда барысы да катгый контроль астында. Кабинада куелган навигатор эш мәйданнарын төгәл күрсәтеп бара. Симәнә төшәме, ашлама кереп барамы, ул экранда урын ала. Әз генә хилафлык булса да, бу система тракторны туктата, эшне дәвам итәргә мөмкинлек бирми. Саба аграр көллияте студенты Альмир Хужин да хезмәт практикасын хуҗалыкта үтә. Ул чәчү эшләре вакытында кырдагылар янында шулай ук алыштыргысыз хезмәткәр. Булышлыгы зур. Бу ахыргы преддипломный практика. Мин монда чәчүгә төштем язган. Уже 4 ел шушында колхозга төшәм, булышам. Тагында шушында эшләргә калырга исәпләр бар инде. Мин әти дә, әни дә фермада эшләй. Әни сыер саучы,
әтей оператор булып эшләй. Шунда эшләп практика гына түгел, монда акча да төлиләр. Үзем эшлим, акча алам. Эш белән ашау бер вакытта да алдатмый. Кыр кухнясы шулай ук Данил Галләмов җаваплыгында. Ашхана пешекчеләре хәзерләгәнне ул суытмыйча да урынга ашыга. Әйдәгез әле егетләр, улларыгызны йотыгыз. Бәттәмләп ашап, алыйк әле обедны. Бик тәмле итеп пешергәннәр. Җылы кайнар килеш. Апайга рәхмәт. Кайнар аш, икенчегә тукмач белән ит, баллы чәй, тәмтымнар барысы да мулдан. Тамак ялгап ял иткәч, чәчүчеләр дәррәү кабаттан эшкә күтәрелә. Май аеның һәр көне кадерле. Борынгылар май аеның бер көне сентябрьнең бер атнасына тора дип юкка әйтмәгән. Уңышлы ел булсын, икмәкле ел булсын, мәрхүм Мәннәф абый әйтәдер, ипиле ел булсын дип, без дә шуны өмет итәбез. Балаларның юл транспорт фаҗигаләренә юлыгуы элеккеге вакытлардан ук кискен проблемаларның берсе булып калды. Аны хәл итү максатыннан 1973 елда беренче мәртәбә яшь инспекторлар отрядлары оештырылды. Урамнарда һәм юлларда культуралы тәртипне, коллективизм хисен, кече яшьтәге мәктәп балалары арасында юл хәрәкәте кагыйдәләрен пропагандалау алар алдына бурыч итеп куелды. Быел юитлар 50 еллыгын билгеләп үтте. Узган җомгада Байлар Сабасы гимназиясендә районның юхиди бүлекчәсе яшь инспекторлар арасында имин тәгәрмәч конкурсын үткәрде. Юл инспекторлар мәктәпләрдә балаларга юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтүдә зур роль уйныйлар. Шуңа да сезгә бик зур рәхмәт эшләнешләр өчен. Конкурска килгәндә ашыкмыйча, кушамыйча бөтен этапларны үтәргә сезгә уңышлар. Бәйгенең тантаналы ачылышында юхиди инспекторларын, оештыручыларны 21 команда сәламләде. Барлыгы 84 яшь юл хәрәкәте инспекторы. Аларның кагыйдәләрне ничек белүе нәкъ менә шундый чараларда ачыклана да инде. Һәр команда 4 кешедән 9-11 яшь аралыгындагы 2 кыз, 2 малайдан тора. Параллель рәвештә балалар юл хәрәкәте кагыйдәләре, беренче медицина ярдәме күрсәтү, велосипедны фигуралы йөртү, тормыш иминлеге нигезләре буенча көч сынашты. Миңа безопасное колесоның медицина тестлары ошый. Ни өчен медицина ошый? Чөнки минем врач булып үсәсем килә. Ә сиңа кайсы ошый? Миңа безопасное колесоның тоже медицинская әйберләре ошый. Җитәкчегез кем сезнең? Ишухай. Без бик әйбәт итеп әзерләндек. Һәр көнне велосипедта йөреп, тестлар эшләдек. Гимназияның коридорлары шаулап тора. Кабинетка кергәнче укучылар биремнәрне хәтердә яңарталар. Беренче медицина ярдәме күрсәтүне бәйгедә катнашучылар җиңел һәм яратып башкара. Миңа бу конкурста бик сәбиттә йөрергә ошады. Бу тестның кайбер җаваплары авыр иде, җиңелләре дә бар иде. Нинди сораулар булды? Аяк сынган вакытларда булды. Аркалары сынган, позвоночниклар, башын сынгач, муен сынгач инде бау белән бәйләргә кирәк икән булды. Ун сорау ул тестта. Укучылар өчен иң катлаулысы юл хәрәкәте кагыйдәләре бәйгесе. Ул юхиди инспекторы Фаил Мәҗитов җитәкчелегендә үтә. Иң элек яшь инспекторлар һәрберсе аерым 12 сорауга җавап бирә. Аннары командага бирелгән биремне башкаралар. Бу ярышка килде Әдилә, Зөлфәт һәм Райля. Һәм үзем мин Булат. Бу ювит конкурсы авыррак та күренә. Авыр да түгел. Аеруча нәрсә авырсың? Заданиеләр иң авыр инде. Менә хәзер сез эшләдегез юл йөрү кагыйдәләре буенча биремнәр. Авыр булдымы? Юк, авыр түгел. Күп итеп әзерләндек, бик күп задание эшләдек. Безнең мәктәптә велосипедларда йөрдек. Юлыбыз имин булсын, һәр кешенең юлында яшел ут янып торсын. Агит бригадалар чыгышы быел балаларга куркынычсыз юллар исеме астында үтте. Укучылар жюри алдында үзләре әзерләп алып килгән визит карточкалары белән чыгыш ясый.
Вот, ребята, этот кот ехал задом наперед, правил не учил каток и заехал под каток. Разве классно здоровым людям под машинами погибать? Нет! Разве модно улицу на красный цвет перебегать? Нет! Разве клево в травме в больнице лежать? Нет! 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 Бәйгенең бүләкләү тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов катнашты. Укучыларга мөрәҗәгать итеп, юл йөрү кагыйдәләрен белергә һәм сакларга кирәк диде. Кайтып үзегезнең классташларыгызны өйрәтегез, аңлатыгыз, ничек өйгә барасы, нинди юллардан барасы, тротуардан, пешеходный переходтан ничек чыгасы барып, юл кагыйдәләрен сез бит хәзер күбрәк беләсез, өйрәнгәнсез. Аларны да үзегез шикелле менә шушындай зәңгәр бейсболка, зәңгәр жилет киертеп, велосипедта йөрүне, юл йөрү кагыйдәләрен менә шулай кече яшьтән өйрәнергә кирәк дип аңлатып әйтеп карагыз. Өйрәтегез дусларыгызны, урамнарда өйрәтегез. Һәм менә алга таба да безнең җиңүчеләргә уңышлар республика конкурсына, алга таба да шулай юл йөрү кагыйдәләрен саклап, сау-сәламәт, исән, имин булып, үсеп җитеп, үзегез дә балаларыгызны шулай итеп өйрәтегез. Оештыручыларга зур рәхмәт. Барлык көндәшләреннән дә өстен чыгып, яңа ачылган, яңа команда тупланган Саба урта мәктәбе командасы җиңү яулады. 2нче урынны гимназия командасы алды, кибәчеләр 3нче урында. Без бу җиңүгә бик шат. Без бу конкурска ел башыннан уже сентябрьдән әзерләнә башладык. Бу конкурста 2 малай, 2 кыз, командада 4 укучы катнашты. Иң авыры бу конкурста безнең булды инде ул фигурное вождение, визитная карточка, медицинага каты әзерләндек, потому что анда теоретический часть, практический часть бар и правил дорожного движения буенча. Ансы безнең беренче урында тора. Чөнки балалар күбесе хәзер җәй башлангач безнең велосипедта йөриләр. Алар белергә тиеш, ничә яшьтән йөрергә тиешләрен, нинди знаклар булганда, юлның кайсы ягыннан йөрергә тиеш икән, пешеходный переход ничек чыкканда, ничек чыгасын белергә тиеш икән, белергә тиеш. И алар тора бара, уже ярышларда үзләренең белемнәрен ныгыткач, беренче, икенче классларга да үзләренең фикерләрен һәм ничек юлда йөрүшләрен алар бәләкәй классларга сөйлиләр. Җиңүче командалар агитбригадалар арасында да ачыкланды. 3нче урында Саба урта мәктәбе, 2дә Юлбатлар, 1нче урында Икшермә мәктәбе командасы. Имин тәгәрмәч бәйгесендә һәр команда, аерым катнашучылар истәлек бүләкләре, диплом, грамоталар алды. Җәйге каникуллар башланырга 1 айдан азрак вакыт калып бара. Укучылар инде сәпит, самокатта йөри. Мәктәпкә илтә торган зур юллардан да хәрәкәт итәләр. Бу чорда кагыйдәләрне төгәл үтәргә, саксызлык чараларын күрә белергә кирәк. Олы Кибәче урта мәктәбендә башлангыч сыйныф укытучыларын хөрмәтләделәр. Бар гомерләрен балаларга белем бирүгә багышлаган олы җанлы, кеше күңелле мөгаллимнәрне бер залга җыйдылар. Чарадан Әлфия Мөбәрәкова хәбәре. Олы Кибәче урта мәктәбендә укытучы һәм остаз елы уңайыннан башлангыч сыйныф укытучыларын хөрмәтләү тантанасы булып узды. Үзләренең бар гомерләрен балаларга багышлаган Олы Кибәче, Төбәк, Кече Кибәче мәктәпләрендә укыткан Суфия Сафина, Менәүәрә Гарипова, Тамара Җәләлова, Мәскүрә Хәбибуллина, Мария Терентьевалар исеме үз укучыларының күңелендә мәңге саклана. Зур залга төрле елларда башлангыч сыйныфларда укыткан Менәүәрә Әгъләмова, Кадрия Мөбәрәкҗанова, Факия Гатауллина, Розалия Сафина, Рәмзия Бахманова, Рушания Султановалар чакырылган иде. Алар өчен бүген иң матур җырлар, иң җылы теләкләр әйтелә. Алар үзләренең эшләгән елларында истә калган хатирәләре белән уртаклашалар. Үзем укытучылык өчен 17 яшьтән башлап җибәрдем, оны бетерүгә Югары Савыш мәктәбендә. Аннан соң 2нче елны инде үземнең туган авылга кайттым. Һәм Мария апа пенсиягә киткәч, штатлар кыскару сәбәпле миңа 4 классны бергә алып барырга туры килде. 9 бала иде. Исмаилова Айсулулар, Низамовлар бер класста,
Менә шулай 2 смена эшләдем инде. Ул вакытта билгелендә минем өчен җиңел булмаганда, но барыбер инде балаларны ярату хисе көчле булгач, тырыштык. Мәктәптән кайтып кергәндә эшләдек. Аннан соң монда Улы Кибәч мәктәбендә мәктәп ачылгач, 1-нче сыйныфка 17 бала килде. 15 малай, 2 кыз. Менә анда инде ул елны бик күп безгә кунаклар килеп торды гел. Әнә шундый вакытында тораларда иң беренче класска керәләр. Тораларда беренче класска керәләр. Мин әйткәндә көтмиләр инде. Апайны безгә керәләр диләр дә торып басалар алар. Ой, министр ул вакытта Исур Хадиуллин, замминистр, Зафраналар бөтенесе иң беренче класска җигеп керә торганнар иде. Булар инде шундый матур каршылалар, сөйнеп чыгып китәләр инде. О, безнең солдатлар үсәләр икән монда дип. Шундый кыю, бөтенесе дә кыю булдылар, тырыш булдылар, алар белән эшләүе җиңел булды. Сәхнәдә укучылар өлкән ветеран укытучылар хөрмәтенә җырлар, биюләр башкара. Улы Кибәче урта мәктәбе директоры Илнар Шәймиев мөгаллимнәргә сәламәтлек, бәхетле картлык теләй. Бу очрашуның инициаторы Кибәче авылында туып үскән эшмәкәр, иганәче, Теләшәдәге туган авыл комплексы хуҗасы Рифкат абый Шафиков. Аның беренче укытучысы Суфия апа Сафина. Ул инде мәрхүмә. Ә бүгенге очрашуда аның кызы Дания ханым катнашты. Рифкат абый тормыш иптәше Гөлнур апа белән укытучыларга ак шәлләр бүләк итте. Дөньяда иң беренче әти-әнидән кала укытучыларны хөрмәтләргә кирәк диде ул. Улы Кибәче урта мәктәбе ул көнне күңелле, истәлекле, эшкерсез очрашудан гөр килеп торды. Россия тарихында Бөек Ватан сугышы темасы айрым бер урын били. Анда яуланган бөек җиңү исә Россия халкының көчен, ныклыгын, бердәмлеген күрсәтә. Менә шул тарихи чынбарлыкны хәтердә саклау максатыннан 2019 елдан бирле Бердәм Россия сиясәт партиясе башка иҗтимагый оешмалар белән берлектә Бөтен Россия тарихи диктант язуны оештыра. Быел ул 27 апрельдә үтте. Җиңү диктанты дип аталган бу чара Бөек Ватан сугышы вакыйгалары темасына багышлана. Диктант язуны оештыру мәйданчыкларының берсе итеп Саба аграр көллияте сайланды. Чарада катнашучыларны финанс, бюджет күзәтчелеге федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы идарәсе җитәкчесе урынбасары Илнур Шәйхетдинов, Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, көллият директоры Закирҗан Бикмөхәммәтов сәламләде. Җиңү диктанты акциясында Саба аграр көллиятендә белем алучы 36 студент катнашты. Патриотик тәрбия мәсьәләләренә һәр вакыт зур игътибар бирә торган көллияттә белем алучы студентлар җиңү диктантына эшкә горурлык һәм эшли алуга ышаныч белән килделәр. Мәсәлән, байлар сабасында яшәүче Димөхәммәтовлар гаиләсендә 3 малай үсә. Әти-әнидә малайлар да спортны яраталар. Хезмәт тәрбиясенә дә зур игътибар бирәләр. Гомумән, студентларда тарих белән кызыксыну бар. Кабатлаулар булды һәм алар бик кирәк. Күбрәк тарихи яктан әзерлекне карыйбыз, чөнки 9 май диктантта булганга күрә датлар бик күп. Бу диктантта мин 9 класста гимназия мәктәбендә укында катнашкан идем. Бу диктантны бик ошады. Шуңа күрә мин быел менә аграр көллияткә укырга кергәчтен яңадан язып бара җыендым. Икенче мәртәбә бер елга 9 класста беренче тапкыр бирдем, диктант яздык. Һәм менә икенче тапкыр. Бу диктантка әзерләнергә кирәк. Үзең өчен бер караганда. Минемчә, мондый диктант кирәк, чөнки без үзебезгә күпмедер өлештә белем алабыз, шушы якка тартылабыз һәм үзебезнең патриотик якны үстерәбез. Чараның максаты киң җәмәгатьчелекне Бөек Ватан сугышы тарихын өйрәнү, тарихи грамоталылыкны үстерүгә җәлеп итү һәм яшьләргә патриотик тәрбия бирү. Акциядә катнашучылар тест формасында Бөек Ватан сугышы темасына кагылышлы 25 биремне шиште. Бу чара иң беренче әйтергә кирәк, безнең үзебез өчен кирәк. Без аны менә шушы наследие культуры
Российской Федерации деп әйтәбез бит инде. Төрле мемориаллар, памятниклар өчен, беләбезме, юкмы, кызыксыныр өчен без аны дәрес сайын сөйләп үтәбез инде. Дөньяда шушындай тыныч булмаган вакытта без аларга барыбер әйтеп үтәбез. Менә Бөек Ватан сугышы турында ничәнче елларда нинди памятниклар анда бирелгән, аларга дәрес сайын. Без киләттә көн сайын белгәнегезчә хәрби патриотик белән шушы максат белән без шөгыльләнәбез көн сайын дип әйтәм инде. Без аны ничто не забыто, никто не забыт дип әйтәләр бит әле. Менә көн сайын һәрбер үзегезне что такое мужество, честь, сила воли, гордость дигән шундый менә направлениедә эшлибезме дип әйтим инде. Тестагы биремнәрне шишәргә 45 минут вакыт бирелде. Катнашучыларның исем фамилиялары күрсәтелми дип хәбәр иттеләр. Эшләр махсус бланкта идентификацион номерлар белән билгеләнде. Нәтиҗәләр дә сайтта шушы номерлар белән күрсәтеләчәк. Бөек Ватан сугышында җиңүнең быел 78-нче язын каршылабыз. Фронт юлларын урап исән-сау кайткан ветераннарыбыз сафы да сирәгәйгәннән сирәгәя. Саба районында да шул шомлы елларның тере шаһиты булган нибары бердән-бер сугыш ветераны яши. Ул Төбәк авылында гомер итүче Хаҗи Әхмәт ага Әлмиев. Төбәгебезнең иң өлкән кешесе. Гасыр чиген узган фронтовик 1 май көнне үзенең 103 яшьлек гомер бәйрәмен каршылады. Аны районыбыз башлыгы Рәис Миннеханов тәбрикләде. Дедушка, я поздравляю тебя с днем рождения. Я очень-очень люблю тебя. Спасибо. 1 май Хаҗи Әхмәт ага өчен икеләтә бәйрәм. Яз һәм хезмәт бәйрәме белән аның туган көне дә килә. Бу көнне ул олысы кешесеннән менә шундый күңелгә ятышлы матур теләкләр кабул итә. Оныкчыгы Адель аның тормыш дәвамчысы, аның киләчәге. Нәкъ менә аның алдагы көне якты булсын өчен өлкән ветеран узган гасырда ватаныбызны саклап, дәһшәтле сугыш кырларында тынычлык өчен аяусыз көрәшкә китә. 1940 елда армия сафларына алынган егетнең хәрби тормышы фашизмга каршы көрәшкә бәйләнә. Хезмәт иттем Япония, Сталин, Байкал күләрте армияда, җылдарым хезмәткә чыгыш чыкты. Безне орала 15 малайны Японияга керә. Япония у Герман чыккач Япониягә сөйләшкәннәр иде. Безне шунда җибәрделәр. Анда баргач артиллерия булды. Анда күпме дибәйдем, бер чай торгач безнең атларны төядылар да вагонга шул бара торган малайларны төядылар. Алып киттеләр. Москвага дип барадык без. Без Кубан, Байкал күлләрендә, Сталинградта. Bu Stalinggrad'dan 15 kilometre alıp gidip boşalttılar. Evet, Stalingrad'da hizmet edip Aksu'na çakla. Sonda buldum. Хаҗи Әхмәт абый шәһәрләр өчен барган сугышларда артиллерия расчетларына машинасында снарядлар ташый. Паулюс армиясын камалышка алучылар сафында була. Мамай тавы алынгач, сугышчан юлы Ростов, Краснодар, Туапсе аша үтә. Сугыш беткәнче Студебеккер машинасын йөртә. Җиңү көнен ул Краснодар краенда каршы ала. 100 яшь чиген узган ветеранның хәтеренә яшьләр көнләшерлек. Субханалла. 80 ел элек булган вакыйгаларны нечкәлекләре белән бүген дә хәтерендә саклый. Анда йөргән эзләр хәтеремдә. Күпме Кубаннан халыкны суга агыздылар. Камерадан гына үтке кораллар да. Менә без 3 артиллерия чыгып алдык.
Şartları kaldı tığında. Tank şart kaldı Kuba'nın tığında. Nabızında kalkan anda artileri, pехота uşağı alarmında kırmakçı oldular. Kuparga yok. Kaysısı kiyim bile, kaysısı kiyimsiz. Soğuktalar, koya bar çıkanlar mı? Ölgenlerdir mi? Aşarga var, şerke var, su var, ut var, gaz var. Bütün nerse var. Allah'a şükür. Biz min ermeye kadar şabata yapardım. Ayakta yerge traktörden çıkıp şabata yapardım. Anda bizim kiyimlerini saldırıp aldılar da bir kapşık kız tutup bizden şabatasın mınça kırtıp soldat kiyimi giyindirdiler. Soğuştan soň Hacı Ahmet abi hizmetten Türkmenistanның Çeliken şäherендә dowam итә. Анда авылдашы Минисаны очрата һәм 1947 елда гаилә коралар. 5 елдан туган авыллары төбәккә кайтып төпләнәләр. 7 егеткә гомер бирәләр. Тормышлары ил көнгә хезмәт итеп уза. Кызганыч гомер иткән хатыны, 2 улы инде гүр ияләре. Бергә яшәп яткан көнебез әти белән. Әти белән ömür boyu şoför bulup işledi indi. Ömür boyu şoför bulup, әле min 8. klasda bitirgəç 7. klasdan soň әти белән комбайнда da işledi әти. Onun min yardımcısı olup da işledim indi. Әти белән ömür boyu şuna nide, İkişme savkozunda, Kibeş savkozunda. Onun işi indi biz özümüz qartayıp barsak da biz onun için balaları, ulları bulabız. Ol bizni bir yarata, hürmet etti. Ömür boyu balaları bizni yarattı, bizni yarattı. Unuklarım var bizde de. Әти de, әни de bir yaxşı, merhametli kişiler. Ветеран 20 yıldan артык килене Наилә тәрбиясендә яши. 2 басу артташ авылы кызы Наилә апа бу йортка 1986 елда килен булып килә. Тормыш иптәше Вакыйф кына озын гомерле булмый. Тәшем белән бик күп тора алмадым инде. 13 елга торып калдык. Менә шуннан соң инде әзрәк торым еллары узганчы дигәнем. Ана кайнанам авыртып китте. Аны ташлап китәргә яхшы сынмадым яңадан. Кайнананы узатканда начарлангач әйтте. Кызым, атаңны калдырма. Ялгыз турып тор, аннан соң үзең карарсың үзеңне дип инде, юлыңны дип. Язмышым шул булгандыр. Мин бер кешегә дә үпкәләмим, миңа шулай язылган булгандыр. Мин килгәндә әти пенсиядә иде. Әле шулай да урман эшләренә йөрде. Элек лесникка эшкә йөрү иде бит инде. Бер дә калмады инде урман эшеннән. Иде бөтен мине урманда пишәннәр чабып. Бурап андый кулышына уста. Мындагына маленький аланчык калган, мындагына маленький аланчык калган дип пишәннәрне чаптык инде әти. Миңа да эләкте. Мин Сабадагы киленәе. Пишәнне хайран чаптык урманда. Менә бөтенебез дә килендәшләр инде без монда утырабыз име. Барбер кайсыбыз урманда пишән чапсак, кайсыбыз ап кайтканны ия, кайсыбыз пишәнлектә мәш килеп, гыш килешеп, шундый тату гаиләгә килеп кирдем инде миндә менә. Шак ката торган әйе. Үз кызлары кебек инде, үзенең кызлары булмагач безне үз кызлары шикелле шундый якын итә. Инде ул кызым гына ди, ул бөтенебезгә дә аның бөтен ние шулай. Һәр нәрсәне сорашып кына тора. Хәтере бар әләнең хаманда менә 103 яшь, субханалла. Нишләдегез, теген эшләдегезме? Моны эшләдегезме дип Сабадагы эшләрне дә сорый ул безнең. Менә инде Ходай Тәгалә сәламәтлеген биргән, әле урын өстендә түгел бер нәрсә дә имәти. Аллага шөкер. Наилә апага рәхмәт инде. Кайтып торабыз, кайтып йөрибез без. Ул акчык чырай булмаса, айтып йөрмәсең. Любой вакытта кайтып керәбез, китәбез.
Bütünüsünde haberleşip tura koytmay tursan, balalar bit hamanda kütüye malayların, Әле ул найлапаны кунакка да җибәргәлибез. Үз ягына кайтып әтиене карап торырга, кайтып киләбез. Иптәш калып тора минем аның белән. Шулай бит әти дуста туй яшибез. Һәр елны безнең традициягә кергән бит. 1 май икеләтә бәйрәм. Әйе, күкәй җыю бәйрәме дә инде балалар шуңа ияләнгән. Әтинең дә туган көн булгач, 1 майны гел көтеп торабыз да, бер дә кайтмыйча калган ел юктыр инде. Мин дә килен булганга 40 ел инде монда. Аллага шөкер, балалар үстереп, менә шу. Кайтып китеп йөрибез, Аллага шөкер. Ашык үзләре, наилә каршылыйлар, озаталар. Килендәшләр белән дуслар инде барыбыз да. Аллага шөкер, яшибез шулай. Әтисенә менә шундый олы юбилеяң дигән зур 103 яшең белән чын күңелдән бөтенебез дә котлап кайттык бит инде, котлыйбыз. Самый главный сәламәт бул. Самый главный яныңда наилә пада сәламәт булсын. Ул синең врачың бит әле карап торучы. Әйме? Худай биргән гомерне яшәп бетерергә язсын. Үз акылыңда шушылай, яме? Сиңа бөтен теләгебез изге безнең, изге теләкләр. Яме? Хаҗи абый бүген бик бәхетле. Ул 2 буын оныкларын күреп, аларны тәрбияләүдә үз өлешен кертү белән дә бәхетле. Бу йорт 13 онық, 16 оныкчыкны үстергән. Алар өчен әби бабай җылысын, бала чакларының кадерле мизгелләрен саклаучы урын. Здоровье самое главное. Чтобы ауыртмасын. Постоянно киләбез инде 1 майга. Самое главное яшәсен пока. Бәләкәй вакытта инде балалар постоянно әбигә, бабайга киләдерәк инде. Монда постоянно. Җәйкенә монда инде пшән. В лес уж ездили, орехи собирать вместе. Сено косить. Строгий был дедушка? Нет, нет, дед хороший был. Постоянно сюда хотелось бы приезжать. На каникулы уж постоянно 3 месяца здесь был. Туган көне уңайыннан ветеран кунакларны да күп кабул итә. Шушы көннәрдә аның янында Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Илья Вольфсон булып, аның хәлен белешеп, менә шушы зур телевизорны бүләк иткән. Бүләк өйнең иң түрендә. Хаҗи бабай да игътибар күрсәткән җитәкчеләргә рәхмәт укый. 1 майда аны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов тәбрикләде. Туган көннәр белән сезне. Самое главное, кырыштай сәламәтлек. Булган эшләрегез үзегезгә яхшылык белән кайтсын. Балаларның игелеген күргән менә. Күчтәнәчләр, бүләкләр берсе-берсенә ялганды. Котлауларын авыл җирлеге башлыгы белән хуҗалык җитәкчесе дә җиткерде. Хаҗи Әхмәт Әлмиев 1 гасырдан артык булган илебез тарихындагы вакыйгалар шаһиты. Анда үз өлешен кертүче. Бүген ул районыбызның бердән-бер бөек ватан сугышын үз күзләре белән күреп, фашизмны юк иткән, илебезгә киләчәк буынга тыныч тормыш китергән сугыш ветераны. Ул дөньяда баручы хәзерге вазгыяттан да хәбәрдар. Шуңа да иң зур теләге тынычлык булу. Ветеран тормышына, якыннарына, гомумән һәр кемгә рәхмәтле. Җансау, бәхетле яшәсеннәр. Алар бу дөньяда dünyalar tigiz olsun. Bu soğur bitsin. Var kuk iller tigizlikte rahatta yaşargayasın. Йөзяшәрнең теләкләре кабул булсын. Үзенә дә Ходай исәнлек, саулык, кадер-хөрмәтле тормыш насыйп итсен. Фуат Закиров үзе яшәгән Ярчаллы шәһәренең генә түгел, үзе туып үскән Сабабаш авылының һәм районыбызның горурлыгы. Аның алтын куллары искиткеч матур әйберләр ясый, иҗат итә. Ул агачтан ясаган мәчет, борынгы йорт җиһазлары, транспорт һәм башка сувенирлар күңелдә соклану хисләре уята. Шушы көннәрдә якташыбыз Фуат Аби Закиров белән якыннан танышырга мөмкин булды. Ул тормыш иптәше Шәргыя ханым белән безнең Саба дулкыннары телерадио компаниясына килде. Үзе ясаган сувенирлар, җиһазлар белән таныштырды. Сабабаш авылында туып үскән Фуат абый башта Саба урман хуҗалыгында урманчы, техник урманчы булып эшләгән. Бик булдыклы балта остасы булган әтисенең һөнәре улына да күчкән. Ярчаллы шәһәрендә яши башлагач, Фуат абый кулына эш кораллары алып, күпләр сокланырлык сувенирлар ясый башлый. Бүгенге көндә аның 500-дән артык сувениры бар. Кайберләрен Саба урман хуҗалыгы һәм Сабабаш төп мәктәбе музейларына тапшырган. Ул яратып иҗат иткән темаларның берсе мәчетләр. Аны бит шуның өстендә генә торсаң тиз ясалалар. Менә бу Кулбаш шәриф мәчете 2 айда ясадым.
Менә шу мәчетне ясаганда, тагын 2 кечкенә мәчет ясап куйдым мин. Менә бер төрле генә эш ордыра. Ордырмый ничектер инде туйдыра иде дип әйтмеш менә. Аннан бүтән вакыт якка күчәм. Аннан чаналар ясап куям дип, нәрсә генә ясап бетермәм, 2 ай эчендә бетердем мин аны. Моны үземнең юбилейга әзерләнмим, менә 70 яшьлек. Фуат абый шулай ук тарихи темаларга да иҗат итәргә ярата. Татар авылы темасы буенча йорт кирәк-яраклары, эш кораллары, арба, мотоцикл, шана ише бик күп сувенирлар иҗат ителгән. Менә бишек менә булса. Тирвәлә ул бустада агачлан. Аннан бала үсә, менә икенчесе булса шыгыр дип аталады дия. Аны әтиләр ясап бирә дип. Ул теге бала чыккач монда утыртасың. Аннан тәпири башлады, өйрәнә башлагач, шыга да менә моны этеп үтиген башлады. Аннан соң менә кабула караваты, менә коляска, менә шона, менә лыжа китә, аннан соң тагын нәрсә, уфаллар басына тартып йөргән эшкә җигелә, аннан парта менә. Büyük şairimiz Gaptulla Tokay ijаты да аның өчен якын, кадерле. Шагыйрьнең үлемсез образлары ул ясаган сувенирларда да чагыла. Былтыр Шүрәле, Акбай һәм башкаларга карап күңелгә шигырь юллары да килә. Минем кыз инде 22 апрельдә туган Гапtulla Токайның якын бит туган көннәр инде. Әти ди миңа ди Шүрәле ясап бирә ди. Туган көннән шуны ясадым мин, шул Шүрәле. Фуат абый сувенирларны гадәттә юка агачыннан һәм ышануы кыен булса да пәке белән ясый. Күп санда сувенирлар иҗат ителсә дә, аның күңеле гел эзләнүдә. Узган атнада Шикше авыл мәдәният йортында Казан шәһәренең Мирас татар халык хоры зур концерт куйды. Әлеге кичәне олысы кешесе яратып тамаша кылды. Чираттагы сюжетыбызда очрашуның күңелле мизгелләрен күрерсез. Синең җырың шундый таныш, шундый якын синең моңнарың. Чыгышларын юккана таныш моңнар дип атамаган мираслылар. Концерт программасы ретро җырлар, композиторларыбызның классик әсәрләре татар халык җырларыннан төзелгән. Репертуарларында халкыбызның шаян такмаклары да моңсу уйландыра торган җырларда урын алган. 10 елга якын шушы хорга йөрүче Фәрит Хакимов хәрби кеше, диңгезче. Шуңа күрә аңа бигрәк тә Таҗи Гыйззәт сүзләренә Салих Сайдашев язган Әдрән диңгез якын. Казан шәһәренең Ленин исемендәге мәдәният сарае каршында эшләп килүче Мирас татар халык хорының 75 елга якын тарихы бар. 1947 елдан айрым җырчылар коллективы булып формалашса, 1949 елда хор булып оешкан ул. Сугыштан соңгы авыр чорларда хезмәт халкының күңелен күтәрү максаты алга куелган. Хорның җитәкчесе һәм аккомпаниаторы Наил Бариев, хормейстеры Наил абыйның кызы Алия Минкашева. Мәскәүнең колонналар залында да башкарылган Нури Арсланов сүзләренә Ифрат Хисамов ки язган «Үти-үти үрдәкләрем» җырын беренче яңгыратучы Наил абыйның хәләл җефете Сүрия ханым. Татар җырын Рәсәй күләмендә генә түгел, хәтта чит илләрдә дә танытучы алар. Бариевлар үз гомерләрен сәнгатькә багышлаган парлар.
Халыкны милләт итеп яшәтә торган өч әйбер бар. Тел, әдәбият һәм мәдәният ди Муса Җәлил премиясе лауреаты Наил Бариев. Сезнең барыгызның күңелендә җыр, без ышанып калабыз. Без алга таба барабыз, сез безнең адымдан барып, безнең эшне дәвам итәргә тиешле кешеләр. Шуңа күрә сезгә бу елдан барырга biz телибез барлык зур уңышлар sizge karab, biz ышанабыз. Bizge albaşka yaşlar kile, şuğa göre biz tыныç. Мирас татар халык хоры күп кенә бәйгеләрдә катнашып, призлы урыннар яулаган. Туган ягым Татарстан конкурсы лауреаты, Казан сөлгесе халыкара конкурсының гран-при иясе, Балкыш фестиваленең җиңүчеләре дә алар. Ümit yıldızları güç bire, səhnəginə bizgə qanat qoyar, səhnəginə bizni üstürər. Ey dostlar, mirasımızı bundan bunga köşürüp bari, jırlap yaşayır, jırıl yaşatədə, yaşnədədə. Сәхнәгә авыл җирлеге башлыгы Радик Хайретдинов һәм Соба дулкыннары телерадио компаниясе җитәкчесе Әлфия Мөбарәкова күтәрелеп, мираслыларга рәхмәтләрен җиткерде, бүләкләр тапшырды. Tuğan jir, tuğan nigez, əti əmi, bunlar barımızın da günündə yaşayır. Mənə sizin başınızda basıb durduğun Nail Abay Bariyev, o bizim Soba rayonunda, onun əlisi Soba rayonunda uzun qasırda türlü məktəblərdə məktəb direktoru olub işləgən. Bariyev jizlilərinin ailəsində 4 bala, Nail Abay, Raif Abay һәм Şamil Bariyevlər, bugün Şamil Bariyevның kızıydı, Aynu Bariyeva, o Tatar estradasının en zatlı jırçılarının birisi. Alğa tabada biz yaş buğunlarına da etiriz. Bu jırlarını barbar yomrasını etiribizдің səhlərimizdə yuğalmasına gerekli ədəbi mirasımızını bunda bağlarla yılıb sahuruna ketib konsert aparab oturdular. Bir zor rəhmət. Bu şabaq sizə yanadan yana səhnədə uğuşlar, partaymağa bir vaqtda da yollarda isen sağ yergə yatsın sizə. Кичә татар халкының гимнына әйләнгән туган тел җыры белән тәмамланды. Узган елларда Собаның Ямле Соба яр буенда районыбызда беренче тапкыр акбатлон буенча Татарстан Республикасы беренчелеге һәм чемпионаты балалар лигасының 4нче этабы булып узды. Татарстан һәм Россия төбәкләреннән 400-гә якын спортчы йөгерү һәм йөзү дисциплиналарында көч сынашты. Россия күләм әлеге бәйге Татарстан Республикасының триатлон федерациясы тарафыннан оештырылды. Берничә ел элек Соба кышкы төрләрне үз эченә алган Россия күләм триатлон чемпионатын кабул иткән иде. Быел исә спортның җәйге төрләрендә профессиональ шөгыльләнүче ир-атлар, хатын-кызлар, төрле яшь категорияләрендә балалар беренчелек өчен ярышты. Катнашучыларны Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Илья Вольфсон, Татарстан Республикасының триатлон федерациясе президенты Денис Калинкин, Соба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Татарстан Республикасы җыелма командасының баш тренеры халыкара класслы спорт остасы Сергей Яковлев сәламләде. В нашей стране Республика Татарстан всегда находится на лидирующих позициях в спорте. В каждом районе у нас уже есть ледовые дворцы, бассейны. Каждый год открываются новые спортивные объекты. Хотел бы поблагодарить за это Раиса Республики Татарстан Рустама Нургалевича Миниханова. И хотел бы пожелать, чтобы вот эти старты стали доброй традицией. Количество участников с каждым годом увеличилось. Желаю вам сегодня показать хорошие результаты. Всем участникам хочу пожелать честной борьбы. Чем сильнее ваш соперник, тем сильнее будете вы. Удачи всем!
Алга таба тантаналы шартларда спорт төрләрендә 2-3 һәм яшүсмер разряды минимумын үтәгән яшь спортчыларны кытладылар. Стартка иң элек Россия күләмендә, шулай ук дөнья киңлегендә ярышларда катнашып исем булдырган, призлы урыннарда йөрүче элита составына керүче иратлар һәм хатын-кызлар кузгалды. Алар 5 чакрым дистанциядә йөгереп, яхшы нәтиҗә күрсәтергә тиеш булды. Әлмәт егете Евгений Байбородов спорт дөньясында билгеле шәхес. Кышкы триатлонда быел ул Россия чемпионы титулына ия булган һәм бу ярышта да көндәшләреннән зур айырма белән алга чыгып, 16 минут 48 секунд вакыт эчендә ул финишка килеп җитте. Мы приехали прямо к старту, не успели не размяться, вот. По трассе очень понравилось, я первый раз здесь у вас. То есть зимой мне говорили, что вот у вас здесь проводят старты хорошие и очень приятная атмосфера. Вот, и решил приехать, посмотреть. Тем более у меня свои дети, которые сегодня тоже участвуют. Вот. Трасса очень хорошая, понравилась, по рельефу, интересная. Причем она вся сделана на таком коротком, маленьком промежуточке, красиво, по дизайну, очень красиво у вас здесь. И очень много народу, очень много детей. Классно. Акбатлон ярышында Боливиядан килеп Казан шәһәрендә физик культура һәм спорт университеты студенты триатлон буенча тренер Франс Маурисио Энрикес та элита составында көч сынады. 4-нче булып финишка килде. Здесь приехали на чемпионат Республики Татарстан. Это как подготовка на следующей неделе на Кубок 4 кольцов ринг, Казан ринг. Это будет чемпионат России по дуатлону. А трасса, немного сложная, потому что в Казани все ровно, почти нету горах. А я тренируюсь там недалеко от университета, но там горах нету, поэтому здесь трасса там и сложная. Но, в принципе, по времени неплохо я бежал, потому что там я не привык, давно я не бежал в горах. Больше ровно или на стадионе я бежал. Профессионалы уже сложно, потому что в России есть сильные спортсмены. Там вообще здесь есть другая спортивная культура, как технология подготовки спортсменов. Балалар да йөгерү трассасында төрле яшь категорияләрендә үз дистанцияләрен үттеләр. Акбатлонның икенче төре ул йөзүдә йөгереп килгән спортчыларны Соба йөзү бассейны каршы алды. Биредә килгән кунаклар өчен спорт киемнәрен, әсбапларын туплаган күргәзмә дә эшләде. Бассейнда йөзү юлының озынлыгы 25 метрны тәшкил итә. Ират һәм хатын-кызларга 1 чакрым, балаларга шулай ук яшь үзенчәлекләреннән чыгып, 25тән алып 500 метрга кадәр йөзү тиеш иде. Ксения Скворцова кышкы триатлон буенча юниорлар арасында дөнья беренчелеге чемпионы, йөзү категориясын беренчеләрдән булып тәмамлады. Әлмәт кызы. Проплыла хотелось получше, конечно, но пока силы экономлю для более важных стартов. Акбатлон буенча Татарстан чемпионаты һәм беренчелеге җиңүчеләре йөгерү һәм суда йөзү нәтиҗәләреннән чыгып ачыкланды. Элита категориясында Соба кызы көчле чаңгычы, йөгерешче Сабина Хабированың беренче өчлеккә керүе зур сөенеч булды. Ул 3нче урынны яулады. Акбатлон буенча Татарстан чемпионы булып хатын-кызлар арасында Ксения Скворцова танылды. Иратлардан спорт мастеры Александр Лобанов чемпион калды. Узып баручы көннәр менә шундый яңалыклар белән сугарылды. Барлык ветераннарыбызны якынлашып килүче бөек җиңү көне белән котлыйбыз. Дөрес, аларның сафы елдан-ел сирәгәя. Чит җирләрдә башларын салган, фронтта, тылда җиңү көнен якынайтуда зур көч куйган. Тыныч тормышта да илебезне күтәргән, әмма инде хәзер вафат булган ветераннарны баш иеп искә алабыз. Рухлары алдында рәхмәт әйтәбез. Исәннәрне кадерлик, үлгәннәрнең каберен белик. Атна информацион тапшыруы тәмам, алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Очрашырбыз.